Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Usta һәм устаз бүген күренекле композитор, пианист Рөстәм Яхинның тууына 100 ел. Мирасны яна барладылар. Кызыл Байрак авылында композитор Салих Сәйдәшевне традицион искә алу җыенын узды. Урак тәмамланып килә, амбарларга 2 миллион тоннадан артык бөртек салынды. Республиканың күпчелек районнарында уракны соңгы гектарларда алып баралары барлыгы 2 миллион тоннадан артык ашлык җыеп алынды. Шөпрәле районы хуҗалыклары да финиш сызыгына чыкты. Корылыкка карамастан уңыш республика буенча уртача күрсәткечләрдән бераз югарырак. Бу алдынгы технологияләр куллану нәтиҗәсе. Дементьев исемендәге агрофирманың Городище бүлекчәсе басуларында җәй буена нибары бер тапкыр яңгыр яуган. Барлык технологияләрне үтәү, яфрактан тукландыру нәтиҗәсендә чагыштырмача яхшы уңыш үстерелгән. Денис Юркин беренче тапкыр комбайн кабинасына 10 яшендә утырган. Көзен армиягә китә, ә бер елдан соң кабат туган авылына әйләнеп кайтырга җыена. Основные трудности это сухо в этом году. Быел бик кыры яңгырлар булмады. Игеннәр тәбәнәк, суктырырга җайсыз. Без бөртекне югалтмыйча суктырып алырга тырыштык. Денис районда лидерларның берсе. 12 мең центнердан артык ашлык суктырган. Хезмәттәшләре дә шундый күрсәткечкә ирешкән. Аларның тынгысыз хезмәтен күрә, бәяли беләләр. Мы обещали неплохую мотивацию сделали ребятам. Без эшләгән кешенең кадерен беләбез. Кырларда ашлыкны югалтуларсыз суктыруга игътибар итәбез. Кырда бөртек калырга тиеш түгел. Моның өчен махсус премия фондын булдырдык. Хуҗалык буенча уртача уңыш гектарыннан 18 центнер. Барлык белгечләр дә үз урыннарында эшли. Ондыр табагында да кызу вакыт. Кайтарылган ашлыкны чистартып, киптереп урнаштыралар. Качтыбысы быелгы белән чагыштырганда семиналарның былтырга караганда яхшырак, әйбәтрәк. Кликовинасы да былтырга караганда быел әйбәтрәк дип була инде. Ну, желательно былтырга караганда, былтырга еллары яхшырак иде инде. И урожайность да былтыр безнең берсәгендә 30лап чыкты инде. Быел 18-20 белән генә бара. Арпалар 15-16 белән чыкты. Алда көзге чәчү 5000 гектарда бодай чәчәргә исәпләре. Урожайлар, конечно, былтырга кебек түгел. 15 центнерлар инде, 16. Былтыр 60 центнер гектардан урын белән зыйдык без. Безнең бар гектарны күрсәтә, бункер 6 тонна, 1 гектарга 1 бункер зыйдык. Хуҗалык игенчеләренең, яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз республика конкурсының финалына чыкканы бар. Быел да өметләр юк түгел. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе һәм Казан дәүләт аграр университеты сентябрь ахырында конкурска йомгак ясый. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Шөпрәле районы. Бүген күренекле композитор, пианист, СССРның халык артисты, республикабызның Габдулла Тукай бүләге лауреаты Рөстәм Мөхәммәт Хаҗи улы Яхинның тууына 100 ел. Ул татар композиторлар мәктәбен үстерүгә зур өлеш керткән шәхес, фортепиано һәм скрипка өчен язган концерты иң зур күләмле әсәр, Татарстан гимны, 400дән артык әсәр авторы. Бер гасырга якын тарихы булган Татарстан радиосының алтын фондында композиторның күп санлы симфоник, инструменталь әсәрләре, җырлары, романслары үз тавышы белән яздырылган. Тапшырулар да саклана. Авторның гаять күп кырлы музыкаль мирасын хәзерге буыннарга җиткерү максатында Татарстан радиосы бүгеннән Рөстәм Яхин иҗаты атналыгын игълан итте. Атна буена эфирда аның әсәрләре, иҗатына багышланган тапшырулар яңгырап торачак. Әлеге тапшыруларны Татарстан авазы интернет радио сыннан тыңлау мөмкинлеге дә бар. Югарыстан районының Кызыл Байрак авылында Сәйдәшстан 2021 музыка фестивале үтте. Тулырак мәгълүмат Искәндәр Гыймалдинов репортажында. Идел ярында урнашкан Кызыл Байрак авылында халкыбызның бөек композиторы Салих Сәйдәшев истәлегенә багышланган традицион сәнгать бәйрәме үтте. Бу урын юкагына сайланмаган. Салих Сәйдәшев күп еллар буе монда яшәп, татар музыкасының җәүһәрләренә әйләнгән әсәрләрен иҗат итә.
Фестиваль тамашачының күңелендә бөек композиторның әсәрләрен яңарта. Концерт программасында чыгыш ясаучылар Салих Сәйдәшев әсәрләрен тагын бер тапкыр искә алып башкардылар. Безгә татар җырчыларына бик якын аның җырлары, менә шушы чараларыбыз һәрвакыт шулай булсын иде, дәвам итсен иде, халкыбыз белән бергәләп, һәр елны шушы сәхнәләрне корып, шунда балкырга насыйп итсен иде. Кызыл байрактагы һәр урам, һәр өй мәшһүр татар композитор вакытларындагы булган вакыйгаларны искә төшерә. Менә шушы тау башында минем апа сөйләгән буенча җырлар язган ул. Гел җәйкәне шуна кайтып җырлар иҗат иткән инде. Мәмдә Сәйдәш алынна дип киләбез инде. Горурланам. Минем авылымның менә шундый тарихы булганына. Бөек композиторның үлемсез әсәрләре халык күңелендә яши. Һәм аларны ишетер өчен бу фестивальнең кунаклары республикабызның төрле төбәкләреннән килгән. Biz Irak'tan kildik, Şalı'dan ok. Yıl sayın şuşunda kilebez, şuşu beyremişiz. Салих Сәйдәшев фестиваленең үткән елларын җылы итеп искә төшерүчеләр дә бар. Biz зур төркем килеп монда шушы халыкны беренче тапкыр урамда без чыгыш ясап каршы алдык. Шунда гына аңладык. Бу халык гади генә халык түгел. Менә бу Идил дигән әйбер, Идил кызык бит ул. Ага ул һаман эме. Сәйдәшевнең җырлары да ага Идил кая бара, Сәйдәшевнең җырын алып бара. Идил кая кадәр бара? Астрханга чит илгә. Шушы Идел елгасының талган гына агуы Салих Сәйдәшевкә һәм бирдә анда булган композиторларга, сәнгать эшлекләренә илһам биргәндер дип уйлыйм. Табигать ук менә шушындый үлмәс әсәрләр язарга ярдәм иткәндер. Салих Сәйдәшев туганнары да әлеге очрашуны көтеп алганнар. Легендар композиторның илһам чыганагы булган җирләренә тагын бер тапкыр кайтканнар. Бүген Салих Сәйдәшевнең бәйрәме узды монда. Бик матур булды, бик күп кеше җыелды. Кызыл байракның кабатланмас табигаты, Иделнең киңлеге, урман шаулавы, бөек композиторыбызның шиксез моң чыганагы булып торуна монда килгәч тагын бер тапкыр ышанасың. Моны зуррак итеп тәгән фестиваль итеп тәгән эшләү нияте бар. Бу чаралар, алар менә безнең зур шәхесләребезне, Салих абыйларыбызны, яхиларны оныттырмыйлар. Искәндәр Гималдинов, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Күп милләтле Кайбыш районында яшәүче төрле милләт халыкларының гореф-гадәтләрен, мәдәниятен саклап калу, аларны киләчәк буыннарга җиткерү максатыннан традицион кичке уен фольклор бәйрәме үз мәйданына катнашучыларны җыйды. Тулырак алдагы язмада. Кичке уеннар элек-электән татар халкының иң матур, иң күркәм йолаларының берсе булып саналган. Кайбыш районында инде традицион рәвештә үткәрелүче кичке уен фольклор бәйрәме дә гасырлардан бирле дуст тәне аралашып яшәүче милләтләрнең иҗат осталыкларын, халык уеннарын киң катлам тамашачыга тәкъдим итү урыны. Бүген шуннан да бәйрәм һәм бәйрәм Кайбышның кыгына түгел, мин уйлыйм республика күләмендә. Чөнки менә бу уен, кичке уен монда гына түгел, Кайбышта гына түгел, бүтән районнарда да булса, мин уйлыйм безнең милләтнең киләчәге бик зур. Бу бит инде иң мөһиме кичке уенның менә элек-электән килгән гореф-гадәтләребезне, элек-электән килгән уеннарыбызны аны матур иттереп, тагын да үстереп, матур иттереп яшь буынга бит инде бирү шартыннан эшлибез без моны. Безнең районыбызда күп милләтле халкыбыз яши, урыслар, татарлар, чуашлар, аларны да бергә кавыштырып дип әйтергә кирәк, бергә гореф-гадәтләрен барлап, инде аларның да үзләренең йолалары бар бит. Ул йолаларны бергә туплап, матур иттереп, менә шундый кичке уеннарыбызны үткәреп киләбез. Элек-электән һәр милләтнең үзенә генә хас йола уеннары, гореф-гадәтләре бар. Шушы хәзинәне саклап киләчәккә җиткерүче Бөтен дөнья татар конгрессы каршындагы Ак калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова гореф-гадәтләр, йолалар яшәсә генә милләт яши ди. Гореф-гадәтләр, йолалар яшәсә генә милләт яши. Безнең аны кайчакта уйламыйча әйтәләр. Гореф-гадәтләр инде вак-төяк мәсьәләләр белән шөгыльләнәләр. Аңларга кирәк. Милләтне гореф-гадәтләр, йолалар яшәтә, безнең тормышның нигезе шуңа корылган. Традиция буенча бәйрәм Кайбыш районы халкының милли колоритын чагылдыручы авыл ишегалларында дәвам итте. Авыл җирлекләре әзерләгән татар, рус, керәшен һәм чуаш ишегалларында район башлыгы Альберт Рахматуллинны һәм бәйрәм кунакларын җыр бию эпитоз белән каршы алдылар. Бәйрәм менә Галия без исемен йөрткән музей алдындагы бәйрәм мәйданда башланып китә. Без инде быел күбрәк кулачлы кунаклар,
киңрәк районнардан, башка читрәк районнардан каршы алдык. Быелгы бәйрәм уен фест белән кушылып китте. Ул бит инде балаларның фестивале. Безнең максатыбыз инде хәзер бу бәйрәмне үзебезнең Кайбышның бренды итеп, республика дәрәҗәсенә күтәрү. Без инде район кысаларыннан атлап чыктык дип уйлыйм. Җыр, моң, бию, уен көлке белән узган бу кичке уен чын мәгънәсендә милләтләр бердәмлеге бәйрәменә әйләнде. Монда инде олысы кичесе, шулай ук төрле милләт халкы катнаша. Алар бар да бергә уйныйлар, бийләр, җырлыйлар. Ул сабан туйдан шуның белән аерылып тора. Район кысаларында гына башланып киткән бу бәйрәмгә быел тирә күрше районнардан һәм төбәкләрдән килгән үзешчән сәнгать осталары чыгыш ясый. Жыл сайын шул бәйрәмне үткәрәбез инде. Хәзер уйнап җибәрәм. Кичке уен кысаларында уен фест фестивалендә балалар коллективлары катнашты. Аларга да, кичке уенда чыгыш ясаучы коллективларга да истәлекле бүләкләр, рәхмәт хатлары тапшырылды. Бик матур оештырылган, рәхмәт безнең район җитәкчебезгә, шундый республика күләм кичке уен безнең республика күләмгә чыкканына. Бик канәгать шушы бәйрәмгә. Менә без пенсионерлар булсак да киләбез дә утырабыз. Алланың рәхмәтләре яусын безнең башлыгыбызга. Йолаларны, кичке уеннарны оештырып, киләчәк буынга мирасыбызны түкми-чәчми тапшырып калдыру һәр төбәкнең төп бурычы. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. 350 елдан артык тарихы булган Иске Тинчәле авылы мәчет ачу тантанасына әзерләнә. Шушы көннәрдә генә авыл халкы буа мөхтәсибәте һәм иганәчеләр катнашында мәчеткә ой куелды. Бүген инде бик зур тантана безнең Буа районында Иске Тинчәле авылында инде икенче мәхәллә барлыкка килә. Бүген инде манара кую тантанасы, әлхәмдүлиллә. Безнең инде районда бу 63-нче мәчет. Буа районы Иске Тинчәле авылы ТССРның халык комиссарлары советы рәисе булып эшләгән Кыям Абрамовның туган төбәге буларак та данлыклы. Шуңа да мәчеткә Кыям Әлимбәк улы исемен бирергә карар кылынган. Төзү эшләрен Буа якташлык җәмгыяте әгъзасы Марс Алиев әйдәп йөри. Гомумән авылга икенче мәчет төзүне дә ул тәкъдим итә һәм төп иганәчесе була. Күптән хыялым бар иде. Инде менә шундый юлга баскач, менә шундый мәчетне булдырырга дигән фикер. Аны ул төрле генә юллар, аны беркем дә Марс син шунда мәчет салалы дигән түгел. Bir etücüde güzel. Bizim Kıday Təylədən kilə istən. Бик матур булды мәчетебез. Рәхмәт Марс абыйга. Юлларны да менә төзәтә. Бүтәнчене бик матур ясады. Прям инде шул хәлләши безгә. Шатланып шунда йөрергә язсын. Иске Тинчәле авылында икенче иман йортын тантаналы ачу чарасы август айына планлаштырылган. Мөршидә Җиһан, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Бүген Казан баскет холлында катнаш көрәш буенча Европа чемпионаты ачыла. Турнирда 14 илдән 252 спортчы осталыгын сыный. Шуларның 164-е өлкәннәр, 88-е яшүсмерләр арасында көчлеләрне ачыклый. Бу коронавирус пандемиясе башланганнан бирле Европа дәрәҗәсендә үткәрелә торган беренче турнир. Чемпионатның барлык ярышлары онлайн трансляцияләнә. Ярышларны MMA.rf мультимедиа платформасының махсус проекты битендә. ВКонтакте социаль шелтәрендә катнаш көрәш буенча федерациянең рәсми сайтында карарга мөмкин. Ярышлар 20 августка кадәр дәвам итә. Хәзер игътибарыгызга актуаль әңгәмә сәхифәсен тәкъдим итәбез. Аны журналист Минназим Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Дөньяның төрле кыйтгалар насыйп булып яшәүче милләттәшләребезнең хәл-әхвалын белешүне дәвам итәбез. Без бүген Америка Кушма Штатларындагы Флорида штатында урнашкан Питтсбург каласы белән элемтәгә кергә булдык. Ник дигәндә, анда бөтен татар-башкорт диаспорасын бер итеп туплап, кайнатып торучы татар егете Илмир Әхмәтҗанов яши. Ул оештырган кызыклы һәм мәгънәле чараларда катнашучылар аның ярдәмчел, ачык һәм милләтпәрвәр булуын мактап телгә ала. 22 августта Илмир АКШ татарларын чираттагы сабан туена чакыра. Бу уңайдан без аңа берничә сорау бирергә булдык. Хәерле көн, Илмир. Хәерле көн. Саумысыз. Әзрәк соңарыбрак башланган сабан туеның турында тәфсилләбрәк сөйләсәгез иде.
22 августта біздің бірінші тапқыр бұл пандемиядан соң біздің бетін 20-ші елні болмады сабантулар, бұйылны да бірде андай зор шаралар болмады. 22 август мына бұл бірінші тапқыр біздің шушы пандемиядан соң бүтін халықны жиып, бірінші тапқыр шундай татар, башқұрт шараларының бірсін уздырыға жинабыз енді. Шуңа әзірек борчылабыз да, чөнки оңмаңа хатным біздің ұшырашу, жию, халық жию ұшырашуда проблем бүтіннен жоқ еді. Біз 3-4 тапқыр айтасың, тігін айтасың, мында қоясың, халық жиылып келе. Қазір енді біз білмейміз, келелерімі, келмейлерімі, халық қаманда бұршылама, мына шуңа көре әзірек бұршылап тұрабыз, әмі әзірлік бик қоты бара, жыршыларыбыз да бар, ошарғалар да әзірлене, орыны да алынған, қонақлар да келе, түрлі штатлардан кішілер келе, бик яқшы болыр деп мен ышанам. Шақырылған қонақлар арасында Қазан тарафынан да қонақлар күтіле ме? Казаннан, Татарстаннан қонақтар келмей, әмі Татар конгрессінен жіберген жыршы, ол Нью-Йоркта яшаса да, ол конгресс есімінен бізге Сабантуйға келешек. Сізде коронавирус вазiyeti нешегірек тұрақ бүгін? Пандемия білән bir мәлі сүнді кебек, бір мәлі яңадан әзде көбейіп кеттік кебек, бір мәлі тағын сүрілді кебек. Шоңа бұла тігі нешіктер әйтіп білмей, әмі біз бары-бір енді біздің ішіні башқарға деп жиып, тағын бір ұшырашы балық деп шонды кеңешке келдік. Шоңа бұла орындарын да алдық, әзірлендік. Тігі алай нәрсе бұласын, мені соңғы нелерден көрасаң, тағын нығая деп әйтелер енді, білмеймін нешік деп әйтейік. Бик қаты вакцинациялар бара, кішілер оқуларын қодата. Сабантуй болашақ енді алла берсе. Біз барашақ, біз орыны бар. Халық жиыла, келебіз деділер. Олар да олар да, мына кеше бір олы ханым менге 70 яш, менге 70 неше яшты, мен бик келесім келе, нешек шулай, мен айтам, апа келегіз, бір шылмағыз, келегіз деп айттым енді, өзіме бүтін мен алдым. Шиттәгіне отырырсаң, мен айтам, бик яқын келмесің кішіге, бик көресің келсе. Но кел, мен айтам, бұны айтып, анда отырма квартирыңда, нәшәшілер анда екен деп. Ватандарынан шетте яшәүче татарларны бірleşтіру үшін тағын нинди шаралар планлаштырдыңыз алға таба? Сабантуйдан башка біздің Пенсильвания штатында кемпинг өте. Біз мұнда 30-40 ғойлә жейкіні жиылып, 3-4 күн шунда ашыйбыз, шунда бәлекегіне сабантуйлар өткерәбіз, ойнайбыз. Бұл енді біз мына бірсін июньдә өткердік, бірсін сентябрьдә өткерәбіз. Сентябрьнің 2-сі, 3-і, 4-і, 5-і, 6-сы бүтін кімнің келесі келе, анда 200-лік орын алабыз, алдық. Күледе бар, бик яқшы паркны алдық. Анда ол где-то бір 2-3 сағат ерақлықта біздің Питтсбург шәһәрінен. Мына бұл тағын бір зор шаларының бірсі, бұл ғойлә балалар үшін етілген. Мында көбірек ғойләләр өзлерінің балалар білән, біздің балалар танышсын, біздің балалар оралашсын, біздің балалар дос болсын үшін ұйыштыра тұрған әйбір. Мында енді біз бик көңіл өткерәбіз, оны менің фотолардан кіріп көре аласыз. Мына тағын бір екінші бір зор шара шушы бұла. Шуннан инде 4 ноябрьнең бірінші атнасында Алла берсе Нью-Йоркта бір ұшырашу ұйыштыруга уйлыйбыз. Әле монсы конкрет рәвештә түгел, әмма ләкин шундый планнар бар. Балаларға ана тілін үйрету біздің үзебездә дә зор проблемага әйләнеп барган бір заманда. Сездә ватаннан читтә яшәүчеләрдә бу эш ничегрәк тора? Зур проблема енді ол. Но аның проблемасы мына Ресейге қойтасың, біздің баламда мында татарша әйбәтірәк үйренсін әлі деп, ауылға қойтасың, ауылдар үші сөйләшіп жүрелер. Шының үшін тігіне, мына әлімінде 3-4 атна өзімнің ауылда болдым, Башқұртстанда, Кушнаринда. Шуннан тігі, әмі бұл енді нендедір глобаль әйбірге еленген, мыңа қоршы келерге елдан ел ауырлаша. Әмі біздегі татар ғойлелері, мен енді вақытлыша яра мен етен тілін білмесен, дұс бір-бірсін білсінлер, мұнса бұл штатта бар, мұнса тігі штатта бар. Алайда бик матур ғойлелер бар. Бик матур иттеріп татарша сөйләшкән, балалар татарша сөйләшкән, бик матур ғойлелер бар. Һәм аларның төп бір проблема безнең аралашырга кешебез юк диләр. Балалар да шулай ди. Безнең аралашырга мына дусларыбыз юк, күршеләребез юк ди. Әмма ләкин татарша сөйләшкән ғойлелер дә бар, балалар да бар. Шуның өчен гаиләгездә кайсы телдә сөйләшәсез? Минем балалар татарша аңлый, но күпчелек русча, чөнки дуслар да русча күпчелекне ала инде, җиңеп чыга барыбер. Менә алар өчәү булгач, ничектер
теген итеп барап та өлгереп булмый. Әмма татарча аңлыйлар, татарча бик әйбәт аңлыйлар. Әле шул теге пикникларга дуслар белән, безнең дуслар күбесе Казаннан, Уфадан бергә аралашырга тырышабыз. Без инде безнең максат инде американлашмаска, аларны якын китермәскә, аларның балаларын якын китермәскә, чөнки алар американлы, алар качакта булырга өлгерә. Шуның өчен шул менә күбрәк инде үзебезнекеләр белән аралашып яшәргә тырышабыз. Белүемчә, сез күптән түгел генә үзегезнең туган ватаныгызга кайтып килдегез. Менә ватаннан читтә яшәгән кеше буларак, бездәге төп проблеманы сез нинди итеп күрәсез? Иң зур проблема кешенең хөрмәте, кадере юк. Исәптә итмисез. Менә туганнар бар, күршеләр бар, тегесе бар, барсы бар. Әрләшеп тә алырга мөмкиннәр, тегенең әйтешкәлек тә алырга. Менә кешенең кадере юк. Без монда әз булгач, теге 30-40-100 километр барып, шуның хәлен беләсең, шуның сөйләшәсең. Анда кеше күп булгач, андый проблема гомумән юк. Менә шушы кеше теге ничектер менә кадерен дә белмиләр. Аны белмәячәкләр дә. Чөнки теге читтә торып 1-2 ел яшәмәсәң, монда теге капкадан һәрбер кергән кешегә шатланасың, сөйләшәсең, туктый. Гомумән кеше ачык, районда барасың, Уфада мәсәлән, вакытын бүлеп, утырып, сөйләшә, аралаша, белешә. Монда андай юк. Монда һәркем үз эшендә, бардашыга. Иң күзгә чагылганы кешенең менә бик кадерен белеп бетмиләр, дип әйтим микән. Бездә АКШта яшәүче халыкның бары тик үз өчен генә яшәгәнлеген. Әмма синең проблемаң синең проблема саналган ил дип күз аллыйбыз. Менә шундый илдә үзеңнең ватандашларыңа ярдәм итүең әзрәк сәеррәк тоелмыймы? Гомумән, сиңа нинди проблемалар белән киләләр ватандашларың? Гомумән Америка кешене бит ул бик каты төшерә. Ничек дип әйтим, төшерә һәм яңа кеше итеп кора аланы. Нинди сез анда Уфада, Казанда, Мәскәүдә зур бизнеслар тотып монда килеп, сез бөтен әйберне яңадан мәҗбүр буласыз башлап җибәрергә. Яңадан башлап җибәрергә әзер булмаса, сез кире кайтып китәсез. Менә шушындый аның бер ни бар. Ул сезне ничектер сындыра. Сындыра да яңадан сезне кора. Бөтен яхшы әйберләрне алып калып, шуны кора, яхшы кеше булып. Шуннан теге үзеңнең мен үзем дә Россиядә булып теге элек кешегә кычкырырга да без проблем, кычкырырга да әйтешкәләшеп тә аладыр. Монда килгәч ала юк, теге барсы белән дә чын күңелдән матур иттереп, саф сөйләшеп. Инде американлар үзләре өчен генә яши дигәнне мин аны Россиядә халыкка да хас дип әйтәм. Һәркем үз проблемасы үз өчен генә яши. Менә үзенең ихатасында булганы белән генә. Бу теге бәлки бөтен җирдә дә шул, монда да шулай, анда да шулай дип әйтәм. Һәм мин татар мөхите белән татарларга ниндидер файда китергән кешеләргә генә ярдәм кулын сузам. Былай бүгеннән башлап, бүгеннән түгел, берничә ел булмый, теге кеше килеп нинди акчага, бизнеска корылган мөнәсәбәткә андыйга мин элемтәгә дә чыкмыйм. Чөнки аның шиге саны юк, теге диңгез кебек. Көннең буена шуңа гына теге Татарстанның нәрсәкә әле ярдәм Красный Крест, Кызыл Крест түгел бит, ярдәм итүче бүлеге түгел бит инде без. Менә мин теге килеп, ниндидер шул бәләкәй сама, хәтта бу шунда башын күрсәткән кешегә аңа ярдәм кулын сузырбыз. Инде килеп теге үз ниен генә, үз эшен генә, үз мәхәббәтен күргән кешеләргә гафу итегез. Менә алар аны аңлады инде нәрсәдә проблема икән. Ничек җавап бирмәгәнгә, менә шушы минем җавап дуслар. Тәфсилле җавапларың өчен бик зур рәхмәт, Илмир. Эшләгән яхшылыкларың үзеңә мине белән әйләнеп кайтсын. Алга таба да бергә эшләргә насыйп булсын. Исәнлектә күрешик. Сезгә зур итеп рәхмәт. Безнең бәйрәмнәрне карап барыгыз, очрашуларны карап барыгыз. Зур итеп рәхмәт чыкканыгыз өчен, абый. Күрешкәнгәчә күрешергәсез. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.